Нишләп безнең мөселманнар традицион гарәп киемнәрен киеп йөриләр? Гомумән әйткәндә, бу бик дөрес түгел. Чөнки мәсәлән бар традицион кием, татар киеме, анда башкорт, үзбәк, таҗик һәм башкалар. Бар гарәпләр. Гарәпләр шулай милләт, ул башка милләт. Ләкин гарәпләр тире, сызык, ислам ул түгел. Гарәпләр ул гарәпләр. Урыслар. Ислам дине ул дин. Шуңа күрә кеше бутыйлар. Әгәр дә мәсәлән гарәп илләреннән ислам килгән икән, шул Кәгъбәтулла, Мәккә, Мәдинә, димәк без димәк уйлыйлар гарәпчә киенергә кирәк дип. Юк, алай түгел. Хадисны тәрҗемә итеп карыйм, мәгънәсен сүннәт булып тора, шул иллеңдә туры килгән кием, әгәр дә ул шариатка каршы килми икән. Мәсәлән, капланган икән, нинди җирләр капланырга тиеш? Алхамдулилlah, бу сүннәт булып тора. Мәсәлән, иратларга озын күлмәкләр киеп йөрергә ул сүннәт булып тормый. Мәсәлән, Татарстанда, мәсәлән, Башкортстанда сүннәт булып тормый. Ул гарәп киеме, гарәпләргә хас киеме. Чөнки бит, мәсәлән, без бит гарәп илләрендә киеп йөрмибез бит шалбар, кәчтүм анда. Без киябез аларның милләт киемен. Шулай хатын-кызлар, мәсәлән, кап-кара никаплар киеп йөриләр. Булай итеп әйтәм инде, әзрәк кеше бәлки сүз сөйләр, но дөрес бит инде, кешене куркытып йөриләр. Кап-кара киеп кеше алдында. Безгә хас килгән нәрсә матур гына яулыклар. Ул бит шулай каплый бит ул. Чәчне каплыймы? Каплый. Яулыклар, кием озын булсын, теге күлмәкләр. Каплый бит, каплый. Булсын яшел, булсын зәңгәр, булсын анда коричневыйрак булсын. Ләкин кап-кара кием ул хас гарәпләргә, шул җирләрләргә. Шуңа күрә бу мәсьәләдә дә теге артык кыланырга кирәкми дип әйтәсем килә. Бәлки бу сүз бик авыр булыр, ләкин кыланырга кирәкми аның хәтле. Гарәпләр дип. Гарәпләр ул гарәпләр. Татарлар. Шуңа күрә татар булсаң, татар булып кал. Син үзбәк булсаң, менә үзбәкләрне сразу күренеп тора. Аларның шундый ялтыраулыклы киемнәре бар, атласовый шундый. Төрле төстә. Яулыклары да шул, киемнәре дә шул. Менә үзбәкләр яки таҗиклар. Татар булсаң, татар бул, урыс булсаң, урыс бул, яки башкорт булсаң, башкорт бул, һәм гарәпләргә әйләнмә. Чөнки гарәп теле ул, гарәп милләте ул милләт, гарәп милләте. Аларда шулай хас киенергә. Озын күлмәкләр, иратларга мәсәлән, чөнки анда кызу һәм башка үзләренең ниләре бар. Хатын-кызларда шулай. Кап-кара кием кию, мәсәлән, безнең җирлектә сүннәт булып тормый. Ул сүннәт булып тора нәрсә, менә һәм матур яулыклар. Чәчне каплыймы? Каплый. Шәригатьтә нәрсә кирәк? Чәчне капласын, башка тәтәй хатын-кызның җирләрен капласын, теге нитмәсен, кысмасын, мәсәлән, теге тәтәй җирләрен күрсәтмәсен дип әйме. Һәм моны хәтле капланган, кулларын күренә, аякларын каплаган, бетте. Син шәригатькә туры киләсең. Калганы инде ул карыйсың гадәттә ничек килгән. Безнең җирлектә кап-кара кием ул гадәттә килмәгән. Шуңа күрә ул сүннәт булып тормый. Ул гарәп илләрендә сүннәт булып тора. Шуңа күрә гарәп илләрендә минем күргәнем юк. Безнең менә Рәсәйдә ничек матур киеп йөриләр, гарәп илләрендә киеп йөри юк. Алар шулай кара кием кияләр. Кара сатып алалар, кияләр, никаплар кияләр, шулай. Аларга хас булган кием. Шуңа күрә һәрбер җирлектә сүннәт булып тора шул кием, ничек кайда өйрәнелгән, ничек туры килгән, әгәр дә шариатка каршы килми икән. Иратларда шулай. Бездә мәсәлән шалбарлар. Яра шалбар әзрәк киңрәк ал инде яра. Теге кыскы түгел. Киңрәк ал. Ләкин йөр кешечә дип теге менә ничек өйрәнелгән инде. Ато озын күлмәкләр кеше куркытып, нәрсәдер нитеп, үзеңә внимание китереп, бик дөрес түгел ул. Шуңа күрә бу бик дөрес булмас дип уйлыйм, минем шундый фикер. Нинди милләттә син тудың, шулның булып кал. Ләкин шариатка каршы килмәсен. Аллаһ Тәгалә күбрәк белүче.